Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге тапшырының төп темалары хакында. Чалыларны саклап калдырасыбыз килә котырыш yerендә. Ничек сакланырга белгечләр киңәшен хәбәрчебез тыңлады. Bu festivalin bulacakı var, bu festivalin tarihi var, bu festival kileşegi var. Чаллы дусларын җыя, Чаллыда яшь башкаручылар бәйгесе старт алды. Халык күңелен яулаган алып баручылар, Чаллы телекомпаниясының туган көне уңаеннан чираттагы сюжетыбыз алар хакында. Коллективка бортик уңышлар телим. Чаллы мәктәп яннарындагы юллар сыйфаты буенча кара исемлектә. Халык фронты вәкилләре Россиядәге 120 шәһәрдә юлларны тикшергәч шундый нәтиҗәгә килгән. Иң яхшы юллар Саранск, Грозныйда, ә начарлар рәтендә Чаллы белән бер рәттән Кодинск, Владикавказ, Махачкала, Магадан шәһәрләре. Биредә мәҗбүри булган таләпләр дә үтәлми ди белгечләр. Халык фронты вәкилләре тикшерү барышында ясалма киртәләргә, юл билгеләренә, светофорларга игътибар иткән. Алар фикеренчә, Чаллыда балалар мәктәптән өйгә курыкмыйча кайту өчен шартлар тудырылмаган. Әлегә ПАТ хезмәткәрләре Муса Җәлил Чулман проспектларында авариялы чокырларны ямый. Чулман проспектын капиталь төзекләндерү барышында 1000 ярым юл билгесе 98 светофор урнаштыру каралган. Бәлки шуннан соң Чаллы кара исемлектән чыгарылыр. Татарстан Россия төбәкләре арасында котыру чире таралу буенча алдынгы урыннарда. Бу вирус үлемгә дә китерергә мөмкин. Ул хайваннар арасында тарала, кешегә дә яры. Хәзер ветеринарлар котыру чиренә каршы профилактик чаралар уздыра. Ветеринарлар кыргыз җәнлекләрне шоколад белән сыйлый, әмма бу татлы ризык кына түгел, вакцина да. Это приманка брикет, да? В ней вакцина находится. Капсула. Да. Когда изжевывает ее, попадает со слюной животному. Монды брикетларны шәһәргә якын булган урыннарга куялар. Бүген ветеринарлар 65-нче микрорайон тирәсендә эшләде. Файдалы тем-томны завод һәм авыллар янына да куячаклар. Вот видите бугорок, да? И дерево. Самая большая вероятность, что лисица подойдет сюда, чтобы сделать отметку. Вакциналарны җылы көнне тараталар, бары тик җылыда алар көчле ис чыгара һәм хайваннарны җәлеп итә. Шәһәргә 2000 вакцина каралган. Бу төлкеләр, сусарлар, аслар өчен. Алар аны кабалар да җоталар. Шул эчендә вакцина эләгә. Шул чирләмәгән нәрсәләргә, төлкеләргә инде әйтик без, этләргә, бродячиларга. И алар приобретать итәләр бик әйбәт иммунитет. Бер елга. Парк эчендә ат спорт мәктәбе урнашкан, биредә ветеринарлар еш була, хайваннарга прививкаларны ел сайын ясыйлар. Безнең атлар мәктәбе урман эчендә урнашкан. Урман эчендә, Кама буенда, шуның өчен монда кыргый хайваннар күп киләләр. Алар безнең арада даган йөриләр, кешедән курыкмыйлар. Монда бик күп кеше йөри, балалар күп киләләр укырга, ял итәргә кеше күп килә. Белгечләр табигатькә чыкканда сак булырга киңәш итә, йорт хайваннарына карата да игътибарлы булу сорала. Хайваннарга котыру чиреннән прививканы алдан ясыйлар. Кешегә вакциналаштыру җәнлекләр тешләгәннән соң үткәрелә. Иң мөһиме соңга калмаска. 3 көн эчендә прививка ясалырга тиеш. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, яңалыклар. Төньяк Осетия, Казахстан, Үзбәкстан, Чаллы дусларын җыя халыкара бәйгесенә 900-дән артык кеше катнашырга теләк белдергән. Кичә аның ачылу тантанасы булды. Фестиваль Чаллыда 10-нчы тапкыр уза. Яшь башкаручылар бәйгесе 4 көн дәвам итәчәк. Чаллы дусларын җыя халыкара бәйгесенә 900-дән артык кеше катнашырга теләк белдергән. Ачылу тантанасына килүчеләрне ишек төбеннән үк чәк-чәк белән каршы алдылар. Мы приехали из Алматы, мы будем петь на казахском и на русском языке. Отаным менің, ағайдың көлім, ақылын едідім мен саңғаған. Наша школа ДШИ 13, детская школа искусств номер 13. Мы будем открывать фестиваль, а на конкурсном дне мы будем танцевать танец «Марийская плясовая» из Мариэл и танец «Бабушкин сундучок», это татарский народный танец. Я приехала из Узбекистана. Я уже вокалом занимаюсь 2 года. Не Лондон, не Париж,
но здесь голуби также слетают с крыш. Festival Şallıda 10-нчы тапкыр уза. Ул яшь башкаручылар бәйгесе. Анда бию, вокал, рәсем сәнгате уен коралларында уйнау буенча 4 яшьтән 30 яшькә кадәрге солистлар һәм иҗади коллективлар катнаша ала. Бәйгенең 13-нче балалар сәнгать мәктәбе, шәһәр башкарма комитетының мәгариф идарәсе һәм яшьләр эшләре һәм Казан дәүләт консерваториясе белән берлектә оештыра. Максаты яшьләрнең талантын үстерү, ярдәм итү, патриотик рух тәрбияләү, халыклар дуслыгын ныгыту. Үзебезнең тарихыбызны, үзебезнең сәнгатебезне, үзебезнең милли сәнгатебезне саклап калсак, татар халкы, татар дөньясы алга барды дип ышанып, һәм менә бүгенге фестиваль конкурс Чаллы үзенең дусларын чакыра дигән конкурс, чыннан да бүген монда бөтен Россиядан түгел, бөтен дөньядан килгән дуслар. Халыкара фестиваль 4 көн дәвам итәчәк. Аның кысаларында түгәрәк өстәлләр, төрле бәйгеләр оештырыла. Йомгаклау концерты һәм җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы 15 апрельгә билгеләнде. Илсөя Валиуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Йөрәк аша үткән генә йөрәккә барып җитә. Инде 24 ел дәвамында Чаллы ТВ компаниясе алып баручылары шәһәрдәшләргә беренчеләрдән булып хәбәрләр ирештерә. Файдалы һәм кызыклы мәгълүматлар белән баета бу вакыт эчендә каналда дистәләгән алып баручы эшләде. Аларның күбесен бүген дә тамашачы җылы хисләр белән искә ала. Чаллы ТВның 24 еллык туган көне уңаеннан без сезне тагын бер кат төрле елларда эшләгән алып баручыларыбыз белән очраштырырга булдык. Хәерле кич, хөрмәтле шәһәрдәшләребез. 1992 елның 15 апреле Чаллы ТВ телеканалында беренче тапшыруны татар телендә бүген инде танылган журналист Җәүдәт Әхмәтов алып бара. Аны беренче минутлардан ук тамашачы үз итеп кабул итә. Телевидениедә эшләү коллегабызның балачак хыялы. Мин йөгереп чыктым даган, әти, телевизорда сүгенәләр. Мин үзкәч телевизорда утырачакмын. Ну, сүгенмәячәкмен. Әйткәнемне хәзердә хәтерлим, менә шул 65нче елда ничектер башка килгән. Ой, 92нче елда тормышка ашты. Җәүдәт Әхмәтов белән бергә рус телендә хәбәрләрне легендар дикторлардан сыналучы Земфира Хәсәнова җиткерә. Аның матурлыгын, үз-үзенә таләпчәнлеген, сәләтен бүген дә компаниядә үрнәк итеп куялар. Ул хәтта кәгазьгә карамый сөйли алуы белән Россия дикторлар берлеге башлыгы Сергей Березинны да шаккаттыра. Долго смотрел туда-сюда, на меня, значит, а потом подозвал меня и говорит, он говорит, вы меня потрясли. Он говорит, я не нашел у вас монитора. Я говорю, потому что монитора нет. Танылган журналист, алып баручы Чал тарихлы кала, йолдызлар балкышы, алтын балык һәм башка бик күп тапшырулар авторы Римма Әхмәтова Чаллы ТВдан башка тормышын күз алдына да китерә алмый. Ул биредә инде 20 елдан артык хезмәт куя. Исәнмесез. Төбәгебез тарихы белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүген сезне күрше Менделеевск шәһәренә сәяхәт көтә. Чал тарихлы кала бүген дә зур кыйммәткә ия тапшыру. Анда архив тузаннары шәһәрдәшләрдән генә түгел, күрше тирә-районнарда яшәүчеләрдән дә бертөкләп җыелган тарих. Чаллының бит үзенең кызык аяклары күп, аның тарихы өйрәнелмәгән, аның нигез салындатысы бу көнгә кадәр белгелде. Менә шуларның турында эшлисе, шуларны эзлисе килде. Һәм менә мин шул тапшыруга алындым. Юрий Демчукны исә спорт сөючеләр Матч ТВ телеканалы комментаторы буларак белә. Аның эчендә профессиональ үрләр нәкъ менә Чаллы ТВда башланган. Бердә новости корреспонденты алып баручы була. Надо ответить себе на вопрос, зачем ты пришел в эту профессию, чего ты хочешь добиться, а дальше уже, согласно цели, искать пути, как ее достигнуть. Поэтому и все тогда получится. Сәмсез үз тамашачыларын яңалыклары жатыркыны сәламле, студияда Радик Имаев. Бу дикторны хәзер шәһәрдәшләр генә түгел, ТНВ планета каналы аша бөтен дөнья карый. Радио Күңел радиосында яңалыклар журналисты, программаның бик оста алып баручысы. Ул бүген дә Чаллы ТВда эшләгән елларын кадерле чор итеп искә ала. Чаллы телевидениесе минем өчен һөнәр мәктәбе булды дисәм, бу бердә буш сүз булмас, чөнки теле-радио эфир киңлекләренә нәкъ шунда чумдым. Алга таба да бу компания яшьләр өчен менә шундый профессиональ үсеш алуырны булсын иде. Коллективка бары тик уңышлар телим. Дикторларда, студияләрдә башка хәзер тик 24 ел дәвамында алып баручыларның девизы гына үзгәрешсез. Йөрәк аша үткән генә йөрәккә барып җитә. Ләйсән Ханова, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, яңалыклар белән кызыксыныгыз, яңалыкларны карагыз, сау булыгыз.